بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah subhanahu wa ta'ala bizge bergen ömür turmuşybyzni. Allah Ta'ala şunday hikmet bilen yaratkan, ol bizni yasagan balçıktan, jirden. Biz taptap beri turgan, biz tikire turgan, ya bulmasa hajatlarimizni ötey turgan jirden yasagan. Lekin şul vaqtda şuшы jirden uk ol bizge bergen rizqlarыбызны. Ни хикмәт, әгәр дә галәмгә, космоска чыгып китсәк, без үзебезгә анда ризык таба алмыйбыз. Айда да, Марста да, Венерада да, я булмаса космосның үзендә, вакуумда безгә ризык юк. Безгә ризык шушы җирдә. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә шуңа күрә әйтә дә, без сезне җирдән яраттык. Һәм шушы җир сезгә дәврләр ахырына кадәр тору урыны булыр ди. Ягъни шушында сез калырсыз, шушында күмелеп, шушыннан терелеп чыгарсыз ди. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең бу сүзләрендә хикмәтләр бик күп. Бик зур хикмәт, мөхтәрәм кардәшләр, шушы җирдән чыккан безгә ризыклар. Чөнки ничек кенә карасаң да, бөтен ризыклар да җирдән чыга. Үсемлек җирдән чыга. Шушы үсемлекне хайваннар ашый, без шул хайваннарны ашыйбыз. Шулай ук байлыклар да җирдән чыга. Әгәр дә карасак, төзелгән йортларыбызга агачлар җирдә үсә. Кирпич балчыктан ясала. Цемент җирдән чыга. Нефт җирдән чыга, алтын җирдән чыга. Таш җирдән чыга. Бөтен нәрсә дә шушы җир астыннан чыга. Җир асты байлыклары, җир безгә шушы үзенең байлыкларын бирә. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә аны шулай яраткан, шулай салган да. Менә мөхтәрәм кардәшләр, димәк, Аллаһ Тәгалә безгә биргән икән шушы байлыкларны, без ул байлыкларны җавапсыз кабул итәргә тиеш түгел. Җавапсыз дигән сүз әлбәттә рәхмәтсез. Чөнки бит беребезнең дә, мөхтәрәм кардәшләр, никтер уйлаганы юк. Бу байлыклар нишләп безгә туры килә икән, һәм бу байлыкларны анда кем салган икән дип. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, ислам динендә җир асты байлыкларыннан зәкят түләү дигән төшенчә бар. Әгәр дә син җир астыннан байлык чыгарасың икән, кеше салганмы, Аллаһ Тәгалә салганмы, аның 5тән 1 өлешен син мөселманнарга, фәкыйрьләргә түләргә тиеш зәкят буларак. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук безгә җирдә үскән ризыклардан, үсемлекләрдән дә зәкят түләргә кирәк икән. Ул атала гышр дип. Менә хәзер кыз айлары без җыябыз уңышлар. Без җыябыз уҗымнар, җиләк-җимешләр, җыябыз хәтта балда, чөнки балда алына шул ук үсемлекләрдән. Без җыябыз бәрәңгеләр, без җыябыз арыш, быдайлар. Булардан бөтенесеннән дә билгеле бер күләмдә гышр садака түләргә кирәк икән. Без моны әлбәттә белмәскә мөмкинбез. Белгән очракта да бу гышр садаканы без нәрсәгә түләргә тиеш дип бераз киреләнергә мөмкинбез. Чөнки шулай бер абый белән сөйләшеп утырганда, ул әйтә: "Мин ди үз хәләл көчем белән утыртам ди, сугам ди, сулар сибәм ди. Аннан соң шуның билгеле бер өлешен тагын ниндидер тик яткан бер кешегә алып барып бирергә тиешме мин аны ди." Ул ихлас күңелдән аңлый алмый. Шушы җирдән чыккан үсемлекләр аның хезмәте белән түгел, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән үскәнне. Әгәр дә син шушы ырлыкны җир астына салып, ул аннан тишелеп чыкмаса, син су сибеп ул чиреп китсә, авыру иярсә, я булмаса шушы җир үзе үсемлекне үстерергә сәләтле булмаса, син нишләр идең? Мәсәлән, үсемлекне одеял астына салып куйсаң, ул бит аннан үсеп чыкмый. Никтер ул җиргә салгач кына үсә. Шушы җиргә салырга үсемлекне синең атаган кем өйрәткән? Аллаһ Тәгалә түгелме? Менә мөхтәрәм кардәшләр, шушыларны аңлаган кеше Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт йөзеннән бу үсемлекләрдән өлеш чыгарырга тырыша.
Бу өлеш атала гышыр дип. Гышыр дигән сүз гарәп теленнән ун дип алып әйтелә. Ни өчен? Чөнки җыеп алынган уҗымның, үсемлекләрнең, уңышның уннан бер өлеше бирелергә тиеш фәкыйрьләргә, мескеннәргә. Әгәр дә инде син үзең су сибеп үстерәсең икән, чиләк белән ташыйсыңмы, я булмаса билгеле бер әсбаплар белән су сибу җиһазлары оештырасыңмы, булар, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук су сибүгә керә. Һәм бу очракта 20дән 1 өлеше бирелә уңышларның. Чөнки хезмәт күп кергән, чыгымнар күп түгелгән, һәм шуның өчен бу чыгымнарны акларга да кирәк. Ләкин уннан береннән дә кимрәкне бирергә хакыбыз юк. Хакыбыз юк. Менә шушы без әйтелгән 20дән 1 өлеше су сибеп үстергәннән кала. Мөхтәрәм кардәшләр, аның хикмәте дә бик зур. Менә кырылык булды. Кырылык булганда миңа шәхсән үземә бик күп сораулар килде авыл җирләреннән, бик күп сораулар килде шәһәр җирләреннән. И хәзрәт, менә ди без авылда яшибез. Тормыш булай да авыр. Булай да кредитларны каплап булмый. Агрофирмалар үлеп бара, авыллар үлеп бара. Нишләп соң Аллаһ Тәгалә безне тагын кырылык белән җәзалый икән дип миннән сорадылар. Мәйтем, җәмәгать, ачуланмагыз. Ләкин бит динсезлекнең иң көчле урыны кайда? Авылда. Сәерсенеп хәзер гаҗәпләнеп куярсыз, ләкин ул дөрес. Авылдагы мәчетләр буш тора. Кешеләр зина, эчүчелек белән шөгыльләнә. Гышырның нәрсә икәнен оныттылар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, закат гышыр түләнмәсә, Аллаһ Тәгалә яңгыр бирми ди. Яңгыр булмауның сәбәбе бары тик шул гына, закат һәм гышыр түләнмәү. Һәм менә шушы син әз генә уҗымны җыйсаң да, бер чиләк кенә алсаң да, аның уннан бер өлешен син бирергә тиешсең фәкыйрь мискеннәргә. Бу алар өлеше. Шушы өлешне син үзеңдә калдырып, золымлык кыласың. Башка кеше өлешен үзеңдә калдырган, урлаган кебек буласың. Әгәр дә син аны бирмисең икән, Аллаһ Тәгалә барыбер тартып ала. Минем энем агроном. Ул шушы чорда авылда эшләгән иде, уҗымнар җыеп йөргән вакытта мин аннан сорадым. Мен әйтәм, энекәш, шушы кырылык юлында сез күпме уңышны югалттыгыз дидем. Ул әйтте, 3тән 2сен югалттык диде. Бары тик 3тән 1 генә без аның җыя алдык уңышның диде. Димәк, син уннан 1-ен җәлләп киләсең, Аллаһ Тәгалә 3тән 2сен тартып ала. Әле рәхмәте белән сиңа 3тән 1-ен калдырган, ләкин сиңа дип түгел, хайваннарга дип. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, җир йөзендә хайваннар, үсемлекләр булмаса, Аллаһ Тәгалә сезгә бер тамчы яңгыр да бирмәс иде ди. Гышыр закат түләмәгән өчен. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, кайчагында без күбрәк югалта алабыз җәлләп. Мәсәлән, идан асларына салып куйган бәрәңгеләребез чиреп китәргә мөмкин. Я булмаса, үсеп утырган алма агачларыбызга авыру төшәргә мөмкин. Карлыганнарыбыз кибеп китәргә мөмкин. Аның беркем дә әйтә алмый Аллаһ Тәгалә ничек юкка чыгарачагын, ләкин үзенә тиешлесен Аллаһ Тәгалә һәрвакыт алачак. Аны алдалап булмый. Аллаһ Тәгалә сиңа биргән һәм өлешен чыгар дип әйтә икән, син аны кысып кала алмыйсың Аллаһ Тәгаләдән. Чөнки ул синнән кыдрәтлерәк, синнән көчлерәк. Ләкин әгәр дә син шушы гышырыңны бирдең икән, намусыңны чистарттың икән, малыңны чистарттың икән, ул вакытта тынычлап йокла. Калган малыңның бәрәкәте чиксез зур булачак. Син аны үзең дә гаҗәпләнәсең күреп. Мөхтәрәм кардәшләр, инде чыннан да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, хуз мин амвалихим садақа тузаккихим. Аларның малларыннан садақа ал. Менә шушы гышыр да, закат та шуңа керә. Аларны чистартты. Шушы садақалар чистартучы буларак роль уйныйлар. Без үзебезнең малларыбызны чистартабыз хәрам өлештән. Әгәр дә мәсәлән шул ук әлеге дә баягы бәрәңгенең уннан бер өлешен без бирмәдек икән, фәкыйрь мискиннәрнең өлешләрен үзебездә калдырдык икән, димәк безгә хәрам мал кергән була. Гәрчә үзебез сукаласак, үзебез бәрәңгенең төпләрен исәктә, үзебезнең сатып алган симәнә бәрәңгеләрен утыртсак та, ни гаҗәп, уннан бер өлешен бирмәсәк, аның бөтен өлеше дә харамга әйләнергә мөмкин икән. Мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә уйланырга кирәк.
Уйланырга һәм Аллаһ Тәгаләгә якынрак булып шикер кылырга кирәк. Әйткәнебезчә, Аллаһ Тәгаләне алдалап булмый. Бирсәк тә, бирмәсәк тә, Аллаһ Тәгалә үзенекен ала. Ләкин алганнан соң савапсыз калырга мөмкинбез. Безгә бит булганның бәрәкәте күпкә кадерлерәк һәм күпкә файдалырак, күп әйбернең тулайым юкка чыгуына караганда. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.